Сәлем шаян тиктормас һәм һәр вакыт кызыксынучан дусларым. Бүген без сезнең белән конверт ясарга өйрәнәчәкбез. Ул оригами техникасында булачак һәм моның өчен безгә ни бары кәгазь кирәк булачак. Эшебезне башлыйбыз. Баштан 4 почмак ясыйбыз. Менә шулай кәгазьнең бер почмагын квадрат итеп бәкләп куябыз. Астан тасма кала, аның бер почмагын без шулай бәкләп куябыз. Хәзер килеп чыккан бу почмакны безгә бөкләргә кирәк булачак. Һәм өстәге почмакны бөгеп куябыз. Кәгазьне ачып куябыз һәм менә бу килеп чыккан квадратны өч почмак итеп бөклибез. Бу өч почмакны безгә берничә тапкыр урталай бөкләргә кирәк булачак. Яхшылап бөкләп чыктык, ачып куябыз һәм бөгелгән сызыклар буенча бармунчык итеп аны бөгеп барабыз. Ахырга кадәр бөгеп бетердек. Икенче якка әйләндерәбез. Һәм менә шулай урталай бөгеп куябыз. Алдан бөкләп куйган почмагын да бөгеп куябыз. Астагы өлешне өскә күтәрәбез. Бу почмагын астка менә шулай төшереп куябыз. Матур конвертыбыз әзер.